ике бизнесны жетекләп алып барган Гүлия ни өчен блогер булып китәргә уйлады? Втянулась, хәзер в этот... Вайнарга түгел, сездә бит әле актерлык сәләте дә бар икән. Любой киемнән менә әйтегез, мин чыгып йөреп керәм. Менә шушы гифлардан күп акча керә сезгә. 3 суткада 2 миллионда 500 мең җыйдык Рамзанга. Ни өчен нәкъ менә аптеканы сайларга булдыгыз? Белмим, шулай сөйләштек тәмәдем, аптека ничек. Әйбәт. Киевгә чык, син там Киевгә чыгарга кирәк, уже прям уже капитально уже. Сез бит иҗат кешесе белән яшисез? Леонардо Ди Каприо булсын. Нишләп? Яртасызмы сен? Абсолютно ике Капма-каршы кеше, вообще менә во всем. Менә Маратка, наверное, зрәк сложнорак мен белән. Халыкны шаккаттыра да беләсез. Манты. Бу махсус эшләнде. Гүлия, хәерле көн. Әйтегез әле, менә шундый шибәр булган, ике бизнесны җитәкләп алып барган Гүлия ни өчен блогер булып китәргә уйлады? Вообще, мен изначально аккаунт ничего было татарча вообще. Аккаунт? Шулай булам. Закрытый был, я бы минем. Мен не публикациялар юк, да вообще бер нәрсә дә юк, бернинди фотолар, мен просто завела страничку күзәтергә калган кешеләрне инде. Аннан соң Киевгә чыктым да Маратка, и күп итеп язылдылар миңа. Прям около 8 тысяч микән, 10 тысяч микән кеше килде. И аннан соң нидә? Нәрсәле булды соң безнең пандемияда? Сестренка минем укыган нигә? Кемәл СММщикка. И ул миңа әйтә, давай ди, синең дип ни бар ди анда, кешеләрең, язучыларың бар ди, давай мен сиңа алып барам ди, үзем ди. И заодно миңа була кейс ди, нәрсә мишә таласың әле ул теге. Тәҗрибә туплый инде бу. Ярар дим бит инде. И вот менә шулай ул миңа әзрәк күрсәтте, сторисларын төшерергә шулай кертен генә шулай төшерә башладым. Втянулась, хәзер этот... Хәзер байта, субханалла. И менә шуннан бирле кирип киттем инде шуңа. Вайнарыгыз күп кенә кешеләргә, күпләргә ошый. Вайнарга түгел, сездә бит әле актерлык сәләте дә бар икән. Сез бик яхшы актер икән бит әле, бу шул ук Вайнарда күренә бит инде. Нормально. О, нормально. Нормально. Менә идеяләр кайдан килә? Нәрсә турында төшерәсез сез? Уйлыйсызмы, язып сценарий, утырып сценарий язасызмы? Кайдан килә идеяләр? Төрлечә. Кайсы бер вакытта менә шундый, тема башка килеп чыккан, менә шундый темага төшерергә кирәк дип уйлыйсың да. И үзең нәрсәдер уйлыйсың инде, придумываешь. И еще бар сценарист. Ул анарсың еще добивает, тик яхшы итеп язып бирә инде. И анарсың ул язгач тында карыйсың, миңа бу сышамый, давай менә шулай итеп, бергә шулай итеп эшлибез инде. Әйтергә кирәк, әле сез халыкны шаккаттыра да беләсез. Менә монда укып китим әле буталмас өчен. Күптән түгел сез Копейкада Нурлат урамнарында җилдердегез. Әле бунысы бер хәл, мегада туалетный бумагадан ясалган күлмәктән дә йөрдегез. Бу нәрсә? Бу эпатажмы, бу шаккаттырмы? Бу, как сказать, захотелось инде менә шундый опыт. Гүзәл бит инде бар, Хуснудинова блогер безнең. Аның бар шундый проекты, не играй с огнем, кая ул анда җыя 10 кеше, и аларга бирә задание. Алар бит инде аны эшлиләр. И мин Гүзәлгә яздым. Давай мен әйтәм, мен сиңа батылны чакырам, мен әйтәм, син дә, и мин дә эшли. Бер-беребезгә мен әйтәм, задание бирәбез. Шулай итеп. И менә шулай инде мин уйладым, нинди задание бирергә. И менә шул башка килде, мен әйтәм, давай этот бер иске машинада, потому что без бит привыкли теге автомат, яхшы машина, комфортный. И мин просто теге представила, мен әйтәм, менә миңа авыр булыр просто. Вот үземә тоже менә шулай йөрергә. Ничек булды соң? Без видеоларны карап бардык, анда не с первого раза получалось, эме? Әле ярый мин Казанда калмадым, потому что мин планировал Казанда йөрергә. Мин Казанда машина тапмадым просто. И Нурлатта тауып бирделәр миңа машина, менә бу Копейканы.
Я забываю. Машина едет тут. Аллаға шүкір Нурлатта болды, потому что мен ери білем кебек идем, ну, помню имя по старой памяти. Но оказывается, анда все по-другому еще, вообще по-другому, білмеймін де. И ұнтылған екен, ол мен тегі қабызам, сцеплениені выжимаю, и он мен сцеплениядан аяқна алам. Ну, короче, глохло енді, мне шло, ой, непривычно было енді, мне. А туалетная бумага? Аны меңа бирді güzel задание. Бұны бет енді әр кішіде, мегада, көп кіші көп берген жерде, туалетный бумагадан көмек киіп бере алмай. Честно мен айткенде, меңа бұл задание самое легкое. Ну, вообще легко. Любой киімнен мен айтығыз, мен шығып еріп кірем. Бір нәрсесі де юған. Ұялмадығыз демек? Юк, вообще, наоборот. Легко. А мене мұның іші әйбірлер дәрежегізіне түшірі деп ойламысыз ма? Юк. Неше дәрежені түшірсін? Юк. Абсолютно юк. Бұл енді көңіл ашу, башқалардың кайфын көтәрі өзігізіне. Нәрсесі бар аны. Әлі біз әйткен эпатажлық, шоққаттыру ол бір әйбір. Блогыңызда сіз көп кіне игілікті әйбірлерді әшлейсіз. Міне көптен түгіл сіз ауру балаға дәваланыр үшін оқша жидығыз. Аңлауымша бұл шулық берімнер ішінде әйдейіндей ме? Неше сумма жиылды? Міне güzel бетінде берді шындай задание. Біздің біратына благотворительный еді. Ол ұйлап таптайды, дей бірер балаға поможем дей. Мен бірер балаға, сен бірер балаға. Мәд ізлеп табасың дей өзіңде бетінде. Шылай тұрып, мен вообще марсельналарға тейшем өзім. Меңа марсельна до этого yazганнар кімнердір, типа, ну, сторис кашт шығарығыз әлі деп. Я думала, что мен марсельна алам. И güzel шул заданиені берді де бетінде. И Нурлаттан, ма, білмеймін, ну, кішілер көргеннер енді уже. И меңа уже начали скидывать мене шул Рамзанны. И мен Гүзелге айттым, Гүзел мен айта, қуаналым екен dey, міне баланы дейінді, нешіктір, аның әлі болмаған, мұның кішісі, так скажем. И мен айтам, міне менің бар Марсель, давай сен тогда мен айтам Марсельны ал, а мен айтам алам Рамзанны. Ол қарады Марсельны, да, точно dey, оказывается, алар мен язғанар, мен аны көрмеген мен екен деп етінде. Шо айтты, бұл Марсельны алды. Мен Рамзанның әнесіне шалтыраттым да, шылай-шылай мен айтам, көп сізге керек. 2 миллионда 200 мен ақша керекті операцияға ғана деп етінде. Все, мен там давай ұшлай-ұшлай ішлейбіз, тындып бетінде жиярға ақша. Мені ойламаған едім. Мен даже Гүзелге айтқан едім, сенің метам опытың бар, менің метам андай опыт тайық, сенің метам аудитория кішілі. Мен, наверное, бір 300 мың жия алармын деп ойлаған едім, шынап тұрып енді. Но бір сутка ішінде 1 миллион жиылды сразу, анарысың. Мені 3 суткада 3 суткада 2 миллионда 500 мың жидық Рамзанға. Жиылды, и 300 мың еще сверху. Теге юлға, оказывается, аның әнесі ол бәйәнін ені кіртмеген болған, ол сумманы енді. Юлға, анда тұрырға, аларының вообще лишний ақшалары вообще юк. Мына шуа жиылды, Аллаға шүкір. Бұл бет әлі сіздің аккаунтта yazылушы кішілерінің бірдәмлігін де көрсеті? Мен в шоке, мне мурашки даже по коже. И сам кетті, мен до сих пор в шоке хожу, что шунды молодцылар, и вот после такого, ну, шунды неден сын енді, поддержкадан сын мен уже вообще бітінше қарай башладым өзімнің подписчикларға. До этого просто теги подписчики, толпа деген кебек. А хазір прям горжусь, люблю своих подписчиков. Бұғына түгіл, сіз бет әлі ол бала янына өзіңіз барып, аниматорлар шақырып, аңа бөлеклер алып, мұнысы ялғышмаса менде жиған ақшаға түгіл, өзіңіздің ақшаға. Ол неше керек болды анда? Бұл сіздің инициатива ма бұнысы? В условии было Гүзел айтты ақша жиярға, и һәм баладан сұрарға, нинди нәрсе турында мечтает бірер игрушкам нәрсәме, шул игрушканы алып, барып теге көңілін көрерге деп шундай задание еді бетінде. И мен әнесіне звониттім, айтам, нәрсе керек, бір нәрсе де керек, бик скромный кішілер болдылар алар. Мен там югенде алай болмай, может, мен там бірер конструктор, менің племянниклар бар, алар мене конструкторлар да, лего мен әстәме. Ну, ярар, давай конструктор деп етінде, ол фиксики ярата деп етінде. Шылай тұрып, анарысың, ярар мен там конструктор, екінші күні звонит әнесі, ол бізге бизиборд керекті. Бизиборд шындай, развивающий бір неймді, ойыншық деп етіп боламын шындай зұрғына. И этот, ол зұрны сұрамады, ол кішірегін сұрады, хотя бы кішкенегіні дейінді. Но болған болсын енді зұрақны хотелось, шылай тұрып,
ансын, ну да, за свой счет купили. Анарсын, анарсали аниматор тоже, фиксики ул бала ярата бит инде. Пусть будет вот так. Ой-ой-ой, скорее убирай эти штуки, скорее. Иначе затопчем. Давай. Помогай мне. И там бір кіші язған ек, бір қыз қатын енді, можно дей, біз торт беребіз дей, өзімізден, как спонсоры болабыз, и киімнер дей. Мен конечно, мен торт білен киімнеріні уже шул қатын берді, ну, үзіннен енді. И аниматор тоже бесплатно келді, аниматор. Вообще, кстати, классный аниматор. Так что блогерларда шайырып кына күлеп отыру түгел, халық үшін, кішілік үшін бик күп зор һәм файдалы эшләр эшләнә, шулай бит инде. Енді бик от души эшләдек инде ул эшне, бик тырышып. Блогерлык турында сөйләшәбез. Әйтеп киттек, башта сезнең ябык аккаунт иде дип. Маратка кияүгә чыккач, 8000 җыелды дидек, әйме? Димәк, аның өлеше бик зур. Маратның өлеше бик зур булып чыга бит инде сезнең блогер булуда. Әгәр дә аның белән юллар кисешмәгән булса, сез блогер була алыр идегез микән? Белмим. Әйтеп белмим. Әңгәмә башында бизнес-вумен икәнегезне әйтеп киттек, әйме? Бүгенге көндә бизнес алып бару бик җиңел түгел бит инде. Айрыша сезнең бер бизнесыгыз ул аптека, дарулар белән эшләү, әйме? Ни өчен нәкъ менә аптеканы сайларга булдыгыз? Бу бит бик редкий, бик шундый сирәк очрый торган күренеш. Гадәттән дә кибет ачып куялар. Ничәп аптека? Ну, кибеттә бар безнең, без аны яптык, яптык. Нишләп аптека? Белмим, аптека бар. Минем әнидә бар аптека, Нурлатта инде. Белмим, шулай сөйләштек тә, мәдәм аптека ничек? Әйбәт. На самом деле, аны ачып җибәрүләр бик авыр булды миңа, бик шунхатлы проверка күп икән аптеканы ачканда. Ул айрыша инде, ул бит инде дарулар булгач. Потому что, Сезнең медицина белеме бармы? Маңа гомумән аптека ачыш медицина белеме кирәкме бит инде, кирәкме? Әгәр ИП ачсаң, то белем булырга тиеш. Әгәр ООО, менә минем ООО Океан, ну, то есть организация, то белем кирәкме? То просто алып куясың заведующий, и алар эшлиләр. Аларның уже белемнәре булырга тиеш. Обязательно, да. Әйтеп киттек, бизнес, бүгенге көндә бизнес алып бару рәхәт түгел дип, җиңел түгел ул, чынында. Менә сез үзегез шушы аптека бизнесында дәүләтнең ярдәмен тоясызмы? Менә булды бит ярдәм, пандемия вакытында акча бирделәр. Шундый невозвратный кредит дип атала, ну, ниндидер сумма бирделәр, әз түгел. Ну, алай күп тә түгел, ну, нормально инде ул. Поддержка булды, бик көчле. Гомумән дәүләт ярдәм итәргә тиешме икән бизнеска? Не знаю. Смотря нинди бизнестер инде ул. Һәрбер бизнеска ярдәм итеп булмыйдыр ул җиткәп шулай. Дәүләт ярдәм иттек пандемия вакытында дип, ләкин шул 3нче бизнесга сезнең кием, ул ялгышмасам пандемия вакытында ябылдымы? Потому что не бит. Аңа ярдәм җитмәдеме? Анарга ярдәм булмады да, и безнең менә бу безнең бит әле косметика кибете бар. Анарга тоже ярдәм бирмәде. Ул кирмәде ул нигә? Анда бит бар список, нинди бизнеслар кирә. Вот, аптека кирде, теге косметика магазины ул списокта. Бу беренчел товарлар инде, первая необходимость әйберләренә булыштылар алар, әйме? Шулай, видимо. Аптека кибетләр анда. Медицина белемегез юк дидегез, нинди уку йортын тәмамладыгыз? КХТИ, на тот момент КХТИ дип атала иде ул, һәр КНИТУ ахырсы инде. Икенче бизнесыгызны ялгышмасам сез алып барасыз, энегезнең хатыны белән, әйме? Ул килен белән, әйе. Ул косметика. Кешеләр инде сездән Инстаграмнан сорый, нишләп үзең генә бармыйсың Гөлия? Дип. Безнең менә магазин, киемнәр магазины, тоже аның белән ие. И монда бергә ачырга булдык. Нишләп? Ул җиңелрәкме? Җиңелрәк тә, кызыграк та, әйе, күңелрәк. Бизнес турында төгәлләп торабыз. Әйтергә кирәк, менә гифлар бик еш үткәрәсез бит сез, әйме? Аерыманда страница бар бит инде, анда язылалар. Кешеләр шулай популярный әйләнә дигәндәме? Менә шушы гифлардан күп акча керә сезгә? По-разному бит, менә күпме спонсор була.
шуң кадәр Ә сезнең условие кылмый, мәсәлән, обязательно 50 спонсор җыйларга тиеш. Юк. 50-30. Юк, андай бер Ага, юк. ә менә иң күп кергәне истә калдымы? Ой, Аллам, наверное, ну, совру. Ну, истә калмады. По-разному инде була. Ну, анда бик күп кірмейінді, бір 150 мең, по-моему, кірді, менә предпоследний раз, который был. Ләкин ул 150 меңнең бит әле бүләкләргә дә китә. Юк. Акчасы бу или чистыми? Помимо, әйе. То есть бу чиста сезгә кала торган акча 150 Әйе, мең. әйе. Мгм. Рекламалар бар сездә шулай. Бик еш түгел, ләкин бар. Әйе. Кайбер блогерларның була бит анда көн саен реклама, Әйе. һәм может туйдыра. Сездә алай түгел. Сездә в меру. Һәм кирәкле. Менә рекламага биргән әйберләрне сез башта кулланып карыйсызмы? Сынап. Мен рекламаны бөтен әйберне алмыйм. Мен сырыйм. Баштан бәйне сыралар. Сездә реклама күпме? Мен сырыйм сезгә, ну, нәрсә рекламировать итәргә дигән кебек. Кайсы берләргә отказывать итәм. Ну, кайсы берләрен алам. Инде если считаю, что нормально теге әйбер булса, действительно вот бик полезно бит була. Менә күрсәтәсең берәр кибетнеме, берәр нәрсәнеме, и миңа язалар. Как раз менә эзлидем таба. Вот минем үземнең дә шулай була. Мин дә бит тоже подписана ниндидер блогерларга, ладно, нәрсәдер рекламировать итә. Кем сау саба. И миңа действительно менә точно вот икрәсем, карасың, полезно була. Шулай итеп, ну, мин стараюсь инде, чтобы проверять, и, ну, карыйсың инде, и текстында карыйсың нәрсә алар, нинди текст алар сездән требовать итә. Кайсы берләре бит, например, реклама сырыйлар да, и алар әйтәләр, шундый текст. Вот имештер мин шундый проблеманы решила только с помощью, например, этой косметики. Ну, например, мен алай әйтә алмыйм, ул бит алдау була, потому что не решила я, и шулай. Менә шушы блогер булукны бүгенге көндә бизнес дип әйтеп буламы икән? Ну, акча керә бит инде, буладыр инде. Бизнестан яхшырак та әле, анда налоглар түлисе түгел әйме? Ну, самозанятый турисың инде әзрәк шулай. Ага. Сез У түлисез? минем ИП бар, ИП. Ага. Сез бит иҗат кешесе белән яшисез? Әйе. Марат белән. Әйе. Бизнес-вуменга иҗат кешесе белән яшәү авыр түгелме? Чөнки гадәттә иҗат кешеләре алар бераз һавада шибри торган була. Әйе. Авыр түгелме яшәү Марат белән? Ну, баштан менә беренче 2 айны авыррак иде. Хәзер нормальләштек инде. Привыкли друг к другу, и Марат бик каты үзгәрде инде. Мен аны гел тоже әйтәм Инстаграмда да, бөтен халыкка да инде сораганнар, әйе. Нишләп авыр иде? Менә шушы ул һавада шибергәч, анда илһамланып. Әйе, ну, ничек әйтергә инде, чтоб его не обидеть. Ну, потому что мен теге конкрет кеше, теге бик ответственный, мен шундый, ул андай түгел. Мен яратмыйм опаздывать итәргә, вот точность, конкретность, шундыйны яратам. Вот әйтергә кирәк, бүгендә Гөлия безгә 1 секунд опаздывать итмәде. Соңга калмады. Ул хәтта 20 минут алдан килеп басты. Пунктуальность. Бу бизнесменнарга хас сыйфатлар бит инде. Аек акыл белән, беренчектән дә аек акыл белән эшләү, башка ышану, йөрәккә түгел. Әйме? Фикерләү бөтен төрле. Анда инде син бухгалтерда үзең, иҗат кешеләр бөтенләй башкалар бит, йөрәктән, алар хисләнеп, очып йөреп. Менә шушлар авыр булгандыр инде, әйме башта? Ну, инде вот теге абсолютно ике Капма-каршы кеше, вообще менә во всем, менә просто во всем. Хоть нәрсәне ал, абсолютно. Ну, Марат хәзер үзгәрде, ул тоже бик не тырыша инде, тырыштымы, үзенең ничек әйтә, үзенең үз өстендә эшли, әйе. Бәлки сез дә зрәк йомшаргансыздыр. Уйлаган булмадымы? Ну, юк инде, мен как ответственный была, так и ответственно осталась. Ну, например, мен бит инде теге из крайности в крайность түгел, какие-то моменты. Ну, в некоторых моментах теге, да, может быть, легче стало. Он бит инде теге, как сказать, на пофиг, что ли, какие-то вопросы. Может, я тоже уже стала теге более шундай моментларда. А так, белмим. Демәк, сез башта күп категоричный түгел бит инде барыбер. Ну, әйе. Бер-береңне аңлап. Әйе. Тырышасың инде. Марат Мухин дигәч, русча әйтмешли, бик нык востребованный аранжировщик үзалына килә. Һәм ул чыннан да шулай. Инде җырчылар, артистлар еш кына әйтә, аңа менә язылыр өчен чиратлар торырга кирәк, алдан язылырга кирәк дип. Сезнең аркылы керергә теләүче кешеләр булмадымы? Булды. Ничегрәк язалар алар менә? Гөлия, миңа срочно җыр кирәк. Алар белсеңме,
алар менен сырайлар просто тиги Мараттан сырап карайлы, шулай деп. Мен Мараттан сырайм, Марат айта, мен аясындар дейт. И ну, аларны нетем инде, стыкую. Просто Марат аның вакыты юктыр, отвечать этмейин ол Инстаграмда, ну, бүтін кишиге, например, ким язган кишиге. А тут митиге мен мындай айткач инде, ол аның белән сөйләшәләр, анарсын инде анда үзен ничек может вакытын сөйләшәләр инде үзләре, мен тыгылмыйм. Инада могу сорарга, нәрсә ничек мандай эшлә инде, тиге бик каты сораучылар булса инде, бик знакомыйлар булса. Ешме шулай? Юк, неш түгел. Гомумән, бу аның эшенә кысылу түгелме, Маратның? Мен не давлю бер качанда. Үзенә әйтәм. Тәкъдим итү, менә шулай бар иде Если кеше ты дип. хочешь, а вдруг да, эшлисе килмидер. Мен бер качанда әйткәнем юк, моның белән эшләмә дип әйткәнем юк. Сезнең бизнеска Марат берәр нинди киңәшләр бирәме? Юк. Гомумән бизнес кешесе түгел. Сөйләшмәйбез дә ул турыда. Ну, сораша, да, ничек эшләр, нормально, диясең дә, всё. Не вникает. Кем күбрәк акча эшли? Менә ул иҗат кешесе, Ая. аранжировкалар ясый. Ая. Сез бизнесмен, Ая. блогер. Кем күбрәк акча эшли? Ну, ул да әз эшләми инде. Ну, мен күбрәктер инде әзрәк Мараттан. Бездә бит инде гадәттә, бу начар дип әйтү түгел, ләкин бездә гадәттә элек-электән шулай килгән, ир-ат хатын-кыздан күбрәк эшләргә тиеш дигән әйбер бар. Сез моның килешәсезме? Килешеп, ул яхшыдыр инде ир-ат өчен күбрәктер. Ну, хатын-кызга да может яхшыдыр инде ул. Ну, каян табып бетерәсең соң монда кешеләрне. Белмим инде, это не главное дип әйтәсем килә в отношении. Не главное. Самое главное менә минем өчен кеше тырыш булсын, ялкау булмасын. Әгәр ул теге Марат бит ул тырышып эшли, ул теге тырыша. Сүзем юк вообще, молодец. Ә менә әгәр ул да теге эшләми, ялкау икән, ятып тора икән, теге эшләмичә, и поэтому әзрәк эшли акчаны, вот это меня напрягало бы, конечно. Нашла. Сезнең Инстаграмда бер әйткән бар, мин үземә Маратның акчаларын тотканым юк дип. Ая. Дөресме бу? Не специально шулай туры килдем, шулай булдым, шулай барайын да, белмим, акча сораганым юк, миңа ничектер сырысы килми акча. Әгәр инде совсем миндә акча булмаса, сырысыңдыр инде, кая барасың? Иши кирәк бит инде. Минем акча бар икән, сырысы килми инде. Әле кичә генә историяларыгызны карап утырам. Анда инде сезнең исем үзгәртү турында таныклык. Бу инде фамилия турында сүз бар, исем үзгәртү дип аталса да, име? Шундый кызык хәл булганында өйләнешкәч Вали Әхметовадан Мухинага күчеп алгансыз да, бер айдан соң яңадан үз фамилиягезгә кайткансыз. Нишләп шулай? Шундый кызык хәл булды. Күйеүгә чыкканда без ЗАГСта бит инде яздык бит инде, что мен Мухина булам. Анарсын документны бит инде алмаштыра кирәк. Аның белән никто не занимается бит инде, неохота, лень, нәрсә. И монда уже миңа кемдер әйтте, әни инде кемдер документыңны сиңа штраф киләчәк дип, кемдер менә әйтте инде. Оказывается, на документы менять штраф придет в течение месяца. Мен бит тизрәк киттем Нурлатка. Оказывается, монда да эшләп була микән. Мин никтер Нурлатка киттем, ярар. И паспортны поменяла. Паспортны бирде меня әйтергә, и хар миңа әйттеләр. А изначально меня әйткәннәр, что загранпаспортны не надо менять. То есть ты фамилию меняешь, загранпаспорт синең кала, синең белән шулай йөрисең. Нарсың бит инде миңа әйтте, загранпаспортны менә әйтергә, минем анда американский виза. Мин ул американский визаны аны алган кеше генә белә, ничек ул авыр, ничек ул кыен, это заморочки, узак. Мин аны алган гына иде, менә свежий. И этот Нарсың минем бик күп документлар эш буенча, недвижимостлар бит инде анда. Зур-зур әйберләр түгел инде алар. Ну кичкенә бит 30 яшькә кадәр инде ул җыела, 18 яшь булса инде минем алар может әзрәк булган булыр бит. Менә 30 яшькә кадәр җыелган инде теге машина, ниләр инде. И мин Маратка звонит, мен прикинь, мен шун кадәр документ меня әйтергә хәзер дим бит инде. Миңа ни ди? Соң шуның хәтлек проблемны булгач дим инде. Можно было и не менять ты фамилию. Диде да миңа шул җитә калды бит. Мен әйтәм, да, точно, типа, сиңа барыбер дигән, тебе что, типа, не обидно будет, но если я, типа, останусь. Ну, нет, конечно, да и мне разницы нет, ты ничек шулай инде. Ну и все, мен икенче көнне бардым да, кире яздым да, и паспортка бирдем. Миннән килделәр инде, на паспортный столда даже. Тут некоторые, ничек диләр соң әле?
по 3 раза паспорт меняют. Ну, недовольны идылярин, да, что паспортный стол, да, что я тут туда-сюда бегаю. Вот вернула свою фамилию. Хәзер паспортта Валиахметова. Марат белән ничек танышканыбызны хәтерлисезме? Ничек? Кайларда булды ул? Беренче тапкыр мен аны күрдем Данир Сабировның концертында. Ул утыра иде. Без дуслар, Данир белән дә, Миләүшә белән дә, Миләүшә аның тормыш иптәше. Килдек без концертка Кагиров, Филюс һәм аның тормыш иптәше Илмира белән. Менә без өчәү килдек. Ул көнне Данирның туган көне иде. Концерттан соң сөйләшенгән, что без барабыз ресторанда, ну, утырып алабыз дип инде шулай. Килдек, и без кіріп барабыз, и Филюс кем белән рисәнәште, ул Марат ие. Просто Марат шулай карап алды, и мин Маратның күзләрен күреп алдым, әйтәм, бигрәк матур күзләр дип шулай торып, помню, мин үземә просто заметила. Аннан соң ресторанга киттек бит инде концерттан соң, и Марат утырды ничектер кашымдарак түгел, менә булайрак инде, ну, почти напротив друг друга. И белмим, шулай шунда күрдем яны беренче тапкыр. Шулай сөйләшеп киттегез? Анда без аны сөйләшмәдек. Юк, вообще сөйләшмәдек, потому что кеше күбе, мин бөтен кешеләр, мин теге кызлар белән күбрәк аралаштым, Данир белән инде, Марат белән вообще аралашмадык. Мин анда аны заметила, теге битем бигрәк тәртипле, теге тыйнак кеше дип шулай иттереп тоже заметил. Галочкам язып куйдым. Просто теге гашик булмады. Заметка бер нәрсә просто шулай уйлап куйдым гына. Просто ул отличался бик каты калган ирләр янында. Аннарсын күпмедер вакыт узгач, минем әллә качаннан шундый уем бар иде. Әнинең туган көненә берәр җыр заказ биреп, яздырып, прям специально яздырып, әнигә авторский җыр и берәр артисттан җырлатып шулай бүләк итәсе килгән әнигә. И һәр Миләүшә белән сөйләшеп утырабыз, Сабирова бит инде Данирның хатыны белән. Битем шулай шундый бер хыялым бар иде. Миләүшә әйтә, нигә аны артисттан җырлатасың, үзең җырла ди. Мин җырлый белмим, мин җырларым. Теге ул әйтә, менә миңа да было бы намного приятнее, әгәр минем балаларым миңа җырлап бирсәләр дип шулай итеп әйткән. Мен ну ярар. Ул миңа шунда бирде Маратның номерын. Менә ул сиңа ди кин дә язады. Вообще под ключ все сделает, мен белән сөйләшәм ди. Тем хорошо. Шулай итеп Маратка мин мөрәҗәгать иттем, бит яздым сообщение, мен шулай. Вот ул шунда миңа сообщение язды. Мен там странный бу кеше дип уйлап куйган, потому что мен шулай итеп яздым, и ул миңа берсен нәрсә, да юк та юк, ярар да юк, бер нәрсә юк. Я только что приехал с горнолыжного курорта, я сегодня отдыхаю. Столько слов, меня шумы меня язгонища, мог бы просто эйтергя бит инде, там. Да или нет? Да или нет, либо там позвони мне потом, там, вот что-то такое. Я приехал с горнолыжки, анда лякуана, я сегодня отдыхаю. Мне там странно дип уйладым да инде, ярар. И вот кайсыдыр, Миләүшә, может, тагын бер тап, мин, наверное, Миләүшәне попросиладыр, тагын бер тапкыр шылтырат, әле что-то мин аңламадым дип бит инде. Шулай итеп килдек бит инде, җыр яздырдык, шуннан соң без тындык общаться итәргә просто Инстаграмда теге реакциялар сториска җибәреп, шулай бер ел буена без просто общались. Аннан соң шулай йөреп киттек инде. Встречаться ничек. Очраша башладыгыз. Очраша башладык инде. Менә бу аның курорттан кайту турында исенә төшергәнегез юкмы? Юк, кстати, әйдәм әле без. Син миңа шулай итеп язган идең дип. Әтие нигез Маратны ничек кабул итте? Нормально кабул итте, әни миңа әйтте нәрсә дип. Хәтерләп тә бетермим инде. Именно менә очраша башлагачмы? Менә таныштыргач анда алып кайтты. Кияүгә чыгам дип әйткәчме? Икесендә ике төрле беләндә. Менә мин хәтерләп бетермим просто. Ну, әни бик шатланмады да, хотя ул миңа уже ул вакытны уже әйтә башлаган, кияүгә чык, син там кияүгә чыгарга кирәк, уже капитально уже теге давить итә башлаган, яни 30 яшемә кадәр яни вообще алай напрягать итмәйде кияүгә чык дип, монда уже вакыттан килә дип. Именно монда әйттем да, мен шулай егетем бар дип инде. Ярар диде и все. Андый-мындый теге восторг юк, просто хорошо. Анарысын кияүгә чыгам дигәч, мені сарара киләләр, шулай. Тук уже шулай итеп, туктале, хәзер ничектер югалып калды. Булай принимательләр бик әйбәт. Әни аны шатты, яратты. И гел аның яклы бүгенге көндә дә әгәр теге берәр ни булса да конфликт түгел инде теге. Булай бит инде теге спор дигән кебек белмим. Төрле чаклар бар, бәхәсләшкән чаклар бар. Ну, шулай. Аның яклы. Әйе. Әтиегез ничек кабул итте?
тоже бик әйбәт, вообще ул вообще әйбәт кабул итте. Супер просто. Біз сөйлештік сізні бизнес-вумен боларақ, блогер боларақ, хайрия білім шәулену өзінде айттық балаға болушы бек зор шайме. Ләкин көпләр білмей ғойләдә гүлгәнің нинди болуын. Ғойләдә гүлгән нинди хатын Марат үшін һәм бала үшін нинди яни? Менә Маратка, наверное, әзрәк сложнырак мен белән, потому что мен теге була бит хатын-кызлар обычный талар нинди теге гел шалтыратып, син кая, ну, хәлләрен ничектер менә ты меня любишь ма, шундыйрак бит инде, по-моему, әйме. Мин андый түгел, вообще андый түгел, мин даже яратмыйм да, когда теге слишком теге шундый, как сказать, нежный, шундый, и мин даже жырларда да яратмыйм, анда я тебя никому не отдам, анда шундый, вообще андый жырларны тыңлый да алмыйм мен, менә артык инде. И кайсы бер кешеләр тоже бит помнят, менә хәтерлиләр, очрашкан көнен хәтерлиләр, без анда без 3 ел синең белән очраштык, беренче тапкыр күрештек андаймы, йөри башладык, шул көннең, шул айның шундый числосында, айында. Мин андый даталарны вообще хәтерләмим. Шундыйрак инде мин. Хотя мин Маратны яратам инде, әлбәттә, конечно же, теге язык любви другой. Через заботу. Нинди яни? Кырысмы? Юк инде, ничек кырыс? Әлбәттә ул кичкенә. Иркәлисезме? Ну, кичкенә бит ул әйтеп булмый инде. Ул сырый белми, нишли белми, ну, белми яратасың инде, ничек әйтеп була тагын. Пока нормально. Пока нормально. Үсә төшкәч теге карарбыз, күрербез. Марат нинди ир сезнең өчен? Бик әйбәт, аның белән бик әйбәт торулары. Менә мин чагыштырам иногда. Күрәсең бит кеше ирләрен, мин уйлап куям, әйтәм, мин моның белән тора алмассым дип. Мин моның белән торып бета алмассым дип. Марат белән бик җайлы, уңайлы. И тик кеше дә ул баланы бик карый, уйный. Молодец. Әйтеп киттек, менә гаиләдә гел җайлы гына бармый бит инде. Тормыш бугач бөтенләй бер була. Анда ызгышып таласың, үпкәлисең дә, әйткәләшәсең дә. Менә шундый чакларда кем беренче гафу үтенеп килә? Безнең элек бар шундый Марат үпкәли иде, юк бар нәрсәгә дә, даже үзе уйлап чыгарып ташлай үпкәлеп йөри иде ул булмаган әйберендә. Менә анарга шулай показалось та, ул менә шулай үпкәләгән дә, синең белән сөйләшми. Шундый бар иде, һәр юк. Без алай шышканыбыз да юк, алай Бик сирәк була инде. Сирәк, андый безнең глобальный, андый юк, чтоб әле булмады. Чтобы теге кемдер прям извинялся, не было. Ну, эгер Марат не прав булса, инде какие-то мелкие споры, Марат извиняется инде, әйе. Марат извиняется. Кем гаепле шул? Әйе, да. Логично бит инде. Әйе. Девочки, у вас такое бывает, когда прям муж бесит, напрягает? У меня такого не бывает. Кызыгыз кемгә ошаган? Әнисенәме? Күбрәк әтисенәме? Ул икебезгә дә ошаган. Менә вообще в основном күбесе әйтә, менә кем күрә сразу, бетереп син, кызыгыз син ошаган диләр. Минем әни генә әйтә, вообще син ошамаган ди, Марат кына ди. Бетмәйтәм ничек инде, бөтенесе әйтә менә. Бөтен халык менә беркем дә әйтмәде. Юк, әйтүчеләр булды, бер-ике тагын. Менә әнигә кажется, что Маратка гына ошаган. Әле ул үсә төшкәч тагын үзгәрә бит. Әйе. Кемгә ошаса да инде. Иң мөһиме сау сәламәт булсын. Әйе. Сез кызыгызны публикага күрсәтмисез бик. Әйе. Арттан гына, ерактан гына төшерәсез. Бу күз тиюдән куркуңмы? Әйе, мин күз тигәндән генә куркам. Больше бер нәрсә дә юк. Бар бит ул бар, бер күз тию, әйбер бар. Тем более шулай күп кеше карый. Әйе, и бик күп кеше бит, усал кешеләр бик күп, завистливый кешеләр бик күп. Шуның өчен. Менә ничә яшьтән күрсәтергә планлаштырасыз? Яисә инде ул теге хәзер шулай әйтәләр бит инде, менә 18 яше тулыр да, үзе аңлар. Кирәкме аны күрсәтергә, кирәк түгелме? Ничек сезнең? Юк, миндә андай әйбер юк. Белмим, уйлаган да юк мин аны турыда. Просто ничек получится инде. Бүген инде әйтеп киткән идек, сез Нурлат кызы дип әйме? Сез как раз таки шул Копейкада да Нурлат урамнары буйлап йөрдегез әйме? Бүгенге көндә Нурлатта кемнәр яши? Сезнең. Кемнәр яшь, туганнармы? Әтияни, Зурәни, бөтен туганнар анда еще Шалда бар. Калганнары. Шуларга кайтып бирәсез, әтияни янына кайтып бирәсез, әйме? Һәм менә шушы вакытта
кеше аңламый кала. Гөлия кайтып китте, Нурлатка кайтам дип. Мәсәлән, Казаннан Нурлатка кайтам дип кайтып китте историяләрдә. Кайтып җитә, башта мәсәлән дә әтиәне янына историялар китте һәм башка өйдә ничектер барлыкка килә. Кеше сорый, ничә үй саңанда? Ничә саңалар? Трабыталар, хотя мин уже әйткәнем бар неоднократно. Нукта куйык әле менә, ничә үй Нурлатта? Бар Нурлатта безнең, как сказать, әти белән әни тора торган йорт. Төп йорт була инде буймы? Ибар юк. Менә безнең бар ул төп йорт, менә без төп йорт, менә ул без һәркая кайтып йөрибез. Изначально без анда тора идек. Просто. И ул йорт калды, аны сатмадылар. И ул миңа бик якын ул йорт. Шуның җанда минем песәем тора бит инде, Рич исемле. Без бик яратабыз, и удобнорак та. Менә без кайтып төшәбез, родительләрне бит әти белән әнине инде бик не хочет теге, как сказать. Борчысы килмейт. Хотя біз гел бергә һәр көнне. То без аларга барабыз, то алар бездә. Просто без кунабыз, яшибез менә шул йортта инде теге, как ничего назвать, обозвать, чтобы теге не путаться. Шулай уңайлы инде, шулай күнелгән, мен ул доны бик яратам, аның энергетикасы ниндидер айрым төрле. Әни дә әйтә, мин шул йортка кирәм ди менә ди, например, обед вакытында нәрсәме. Бер хәтта чыгасы килмейди. Менә шуның өчен генә. Димәк, Нурлатта 2 йорт бар. Ике йорт. Берсе хәзер энергиясе тора торган. Һәм берсе төп йорт. Менә все нукта куйдык, бөтен сорап интектирмәсеннәр. Инстаграмнан әнигезне күреп беләбез. Субханалла, тфу-тфу, төс кыяфәткә бик матур. Рәхмәт. Сезгә дә әйтәләр инде, әнигезгә ошагансыз дип. Холык белән әнигезгә ошаганмысыз? Яисә әтигезгәме күбрәк? Юк, мин беркем вот характер белән хылыгы бит. Белмим, юк, мин беркемгә дә ошамаган. Отдельный шундый. Комбомы бу? Комбо, икесеннән дә яхшы сыйфатларны туплап, бәлки. Нәрсә беләндер шаганбыздадыр инде. Менә вакыт үтә бара бит инде, яшь үсә бара дигән кебек. Тәҗрибә арта бара, әйме? И менә чувствую, что мин кайсыдыр моментлар белән әнигә шаганмын, а вообще без әни белән төрлерәк. Әнигез күбрәк Маратка ошаган мәлесез? Юк. Юкмы? Юк вообще, юк. Йомшак холыклы түгелме әнигез? Йомшаклык? Мине усалмы? Юк, менә усаллык бер төрле бар бит әле менә. Әйттегез бит чёткий кеше дип, пунктуальный. Бар андай кешеләр бит йомшак кешеләр бар әле. Бу пунктуальный түгел дигән сүз түгел? Уступкаларга бара торган мәсәлән анда. Яхшы, бераз соңрак очрашабыз дип анда. Кешегә бөтен вакытта җайлырак булса. Димәк, бу яктан сез әнигезгә ошаган бит барыбер. Әнигез дә шундый пунктуальный кеше бит инде. Ну да. Әнигезгә ошагансыз. Әтигезгә дә ошагансыз. Әнигезне күрәбез Инстаграмдан. Кызыгызны артан булса да күрәбез, әйме? Әтигезне юк. Ул сразу әйтте. Ул вообще яратып бетерми ул Инстаграмны. Ну хәзер инде ул не против, нормально. Просто әйтте, ярар, төшерегез диде, но мине төшереп, пожалуйста, анда куймагыз диде ул. Все, ярар, закон. Нишләп икән ул? Белмим, ну, имеет право. Вообще күп кеше бит яратмый, менә ирләр особенно мина обратила внимание, например, менә Нуратта булдык бит әле бу елсы. И килде абый, әнинең энесе хатыны белән. И ул миңа елканы җыя. Мәдәм Илдус абый, ярымы сине хар сториска төшерсәм? Ой, төшермә әле, менә яратмый, ярат. Шуңа булмадымы? Мен төшермәдем. Шуның өчен анда башы гына булды, елка җыялар, и потом уже готовы елка. Шулай итеп яратмыйлар инде алар. Шунда караш инде кешенең кирәкме, кирәкме? Кирәк түгел диде ул, шулай. Всё. Сез сәяхәт итәргә бик нык яратасыз. Беләбез. Күп кенә илләрдә дә булдыгыз бит, күп кенә җирләрдә булдыгыз. Сәяхәт иткәндә бит бөтен әйбер чагыштырып карала менә. Бездә ничек, монда ничек, башка илләрдә ничек. Булган юкмы менә шундый моментлар? Менә шушында яшәп калыр идем дигән. Юк, беркайчан да. Юкмы? Күченеп китәсе килмиме? Юк. Никогда. Юк, инде андай уларда юк. Бездә барыбер яхшырак, лучше. Нәрсә ягы белән бездә яхшы? Климатны алыйк. Сездә юк. Дүрт климат булу әйбәт тә, мәсәлән, без шулык матур кышны күрәбез, җәйне, язны, көзне. Ләкин гел җәй булса да начар түгел бит инде. Менә бу бозлы урамнардан йөрисе булмас иде. Юк. Белмим, менә бөтен ил түгел, менә Мәскәүгә дә, наверное, менә мин да уйлыйм. Китәсе килми. Потом белмим, яратам мин. Каляска Камал театрында юк, мин яраткан.
татар кешеләр юк инде, нәрсә җитә туган ил, нигә туган якка бер нәрсә Бармы җитми. туган як якынрак индеме? Күпкә однозначно я. Сәяхәт итү дигәннән сез бөтен гаиләгез белән дә сәяхәтләргә еш барасыз бит. Ләкин әниегез бер тапкыр сезгә әйткән булган, менә Разил белән бер самолетта шуыгызны теләмим дип. Бу нәрсәгә бәйле? Бер юлы без әни белән Италиягә барга очкан идек. Вообще ул Италиягә кадәр без әни дә мин дә куркмыйдык самолеттан. Вообще куркмыйдык. Нинди генә самолетта очкан. Юк, менә иске манда, яңамы, вообще нет проблем. А монда хәзер Италиягә охшаш так на обратном пути бик яңгырлы көн, ничек гроза, молния, яшенле көн, шундый бик көчле, прямо даже аэропортта ут та сүнеп алды ул көнне, прямо шунхатлы начар иде погода. Самолет зур Ил-96 имел соң ул вакытны 2006 ел яхшысы. И зур инде бик шулай. Монда 3 урын, уртада 4 кресло, и тагы 3 шулай, шундый зур иде. И безнең янда мин утырам около окна, әни и бер ир. Ул ирнең хатыны тиякта утыра иде инде. И хәзер шабыз бит, поехали нигә взлетный полосага, китәбез бит инде. И самолет, короче, күтәрелеп китә, набираем высоту. И нас трясет, прям сильно трясет, был терпимо. Барбар куркыныч, но терпимо. И хәзер теге ирдә бит инде безнең янда бара, ул бик күп очкан инде, әни уже курка башлады инде. Девчонки, да бит инде, не бойтесь, я где только не летал, да бит инде, это нормально бывает. Все опять нормально, не трясет. И вот опять сильно трясет. Меня что периодически бик ката селкетә самолет, прям бик ката. И бермәлне шуның хәзер селкетә башлады, бу ирдә газетын алып куйды да, девчонки, нет такого, конечно, еще не было, да бит инде шулай итеп. Аннарысын шулай берничә минуттан безнең самолет мало того, что трясет, и менә тут китте аска таба төшеп китте безнең самолет. Менә ничектер невесомость менә аңлатып булмый, менә син тоже меня аска төшәсең, как это объяснить? Шулай самолет, короче, аска проваливаться начал, как будто такие огромные воздушные ямы, трясет, и шо хопа вниз самолет, трясет, и еще бит зур, шон ничектер, халыга кра. Уф, прям у меня мурашки по коже. И шуннан бик катты без куркып калдык әни белән. И миндә инде шул вакытны үземә сүзләр биреп, инде больше самолетка утырмыйм дип, анда бик катты куркты инде. Әни әйтә, әгәр тагын әзрәк селкеткән булса, минем, наверное, йөрәгем туктаган булыр иде, потому что аның даже ниндер кулы катып калдымысың, теге йөрәк ягымысың, шундый бик катты кичле йөрәк авыртты аның. Шуннан соң без бик катты куркып калдык, и әни инде курка хәзер икегез бер самолетта очмыйсыз дип шуннан бирле. Бу бер хәл була калса, Әйе. Алла сакласын. Мин не переживу да инде. Хотя кажется инде, что как бы и глупость, но белмим инде, менә шулай анырга спокойнее инде. Шул вакытта самолетта бөтен тормыш күз алдымнан үттеме сезнең? Үтте. Мин уйладым сразу энем турында ул вакытны, Разил энем инде ул анарга ничә яшь булган икән ул вакытта? Бер 15-14. Шуның турында үзе генә кала инде дип. Без уже уйладык, что все, без теге төшәбез инде теге үләбез дип уйладык. Шулай дип уйладык инде, были уверены даже. Аллага шөкер исән калдык. Әни дә шулай уйлагандыр инде, улын уйлагандыр инде, үзе генә кала. Шуннан соң әнигезнең очканы бармы самолетта? Шуннан соң без әни белән тотындык, беләсез, мин очарга. Снотворный эчеп. Бик көчле снотворный, исемен әйтмим инде специально. Беләсең, эчәсең аны әйме за час до вылета, чтобы уж заранее. И син уже исерек, син уже вайтырып барасың, самолетка утыруга, син уже йоклап китәсең. И менә шулай гына без эчеп йөрдек бик күп еллар, 5 ел, даже күбрәк надан шулай, шундый снотворный белән эчтек инде. Әйе. Потому что утырасың, шуң хәтле курку көчле иде, потому что бик былай йоклыйсың, син аны не чувствуешь, курку юк. Ул итәле снотворный бик миңгәрәтә дә, и син куркмыйсың да, син йоклыйсың да, и тем более күзеңне ачтың, син уже на месте. Хәзер инде Аллага шөкер тынычландык. Күбрәк очкан сайын аңлыйсың, что все-таки самолетлар инде ул безопасный вид транспорта. Все-таки. Иң безопасный дип саналат. Әйе, шунап. Машиналар гына без. Машина куркынычрак та. Иң куркыныч транспортларның берсе дип машина. Безнең тапшырда шундый бер күркәм традиция бар. Алданрак килгән сорау, киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Сезгә хәтлек бездә блогер Илназ Габидуллин иде. Кызык-мызык дип беләбез индеме? Һәм ул шундый сорау биреп калдырды. Авылларны саклар өчен нәрсә эшләргә кирәк, нәрсә эшләргә була диде.
Һәм монда бер искәрмә бар, исключение эштән кала. Без бит нигәләнгән әйтергә, менә эш булса, авыл саклана дип. Ул аны үз әйтте, эштән тыш. Менә эш бар ди авылда, тагын нәрсә эшләп була авылны саклар өчен. Ничек уйлыйсыз? Бик авыр сорау бу. Эштән кала нәрсә булсын тагын кирәк булсын инде. Иң мөһиме эш бит инде. Иң мөһиме эш, конечно. Мәктәпләр, садиклар булса инде. Хәзер бит күп авылларда мәктәпләрне дә бетерделәр, садикларны да бетерделәр, балаларны йөртергә урын юк. Эш булса, гаиләләр була, гаиләләр булгач балалар була. Әйе. Һәм иң мөһиме эшкә барып тоташа. Әйе. Желательно берәү генә түгел эш инде. Әйе. Айсана бер фирма ачып куялар да, Әйе. бөтен шунда эшли. Һәм киләсе кунакка сездән сорау. Нинди сорау бирер идегез? Яңа елга теләгән һәм шунга ашмаган, нинди теләге булган аның? Бу инде бик каты теләгән, Әйе. ләкин Желание. разочарование ахырда. Әйе. Яңа ел җитә, бик шәп сорау дип саныйм мин. Әйе. Һәм гадәттәгечә безнең блиц опрос, блиц сораштыру бар. Тиз-тиз генә җавап бирәбез. Ага. Фитнесме, мантыймы? Манты. Бу махсус Однозначно. эшләнде. Бу сорау махсус әзерләнде, чөнки манты яратканыбызны беләбез. Фитнесны яратмыйм мин, әйе. Энергия бирә торган шәһәр сезнең өчен. Нурлат. Берәр танылган актерның тормышын бер көнгә бирәбез дисәләр, кемне сайлар идегез? Актер. Ярар, Леонардо Ди Каприо булсын. Нишләп? Яратасызмы сен? Юк, былай гына. Былай гына рандомлы сайландыңмы? Өйләнмәгән бит ул нишләптер. Нишләп өйләнми икән? Киномы, спектакльмы? Спектакль. Бүген Камал театры турында әйтеп киткән идек инде. Әйе. Спектакльләрне күбрәк яратасыз. Театрны. Әйе, мин Камалның почти что бөтенлеген карадым, бөтен спектаклен. Татарстан флагында төсләр нинди тәртиптә урнашкан? По порядку. Так. Зеленый. Яшел. Яшел, ак. Кызыл. Ага. Дөресме? Дөрес. Иң безбашенный адамыбыз. Безбашенный. Андай адамнар юк миндәдер кебек. Да? Белмим. Бөтенләй белмим, димәк сез эшләгәнче уйлап эшлисез. Әйе, в основном. Диормы, Ив Сен-Лоранмы? Ну и в Сен-Лоран. Хотя Диор тоже. Ну и Диор кебатрак. Гардеробтагы иң кыйбатлы кием. Шубадыр инде ул. Ничә меңлек шубында? Ой, күбин дә әйтмик әле. Әйтегендә. Аннан соң тагы бер кызык сорау була. Ул бу сорауны каплап куя. Кеше хәзер уйлаячак, ой, бу Гөлия вообще халыктан айрылган, вообще кыйбат кына киенә. Но икенче сорау бу сорауны каплый. Так что можно әйтергә. 1 миллион булсын. Шуба битеме? Әйе, 1 миллионлык шуба. әйе. Иң арзаны. Вот, менә бу Әйберме? сорау каплап. Әйе, иң арзан. Вообще мин һәр көнне арзан әйбеләм. Менә бу Зара. Зара кыйбат түгел бит инде аның хәтле. Зара, Гади әйе. халык үзенә алып киярлек кием. Ну әйе. Менә иң арзанлы сезнең бу гардеробта нәрсәндә? Белмим бит мин бәяләрен онытам. Мин вообще хәтерем начар. Ну белмим. Әйтегәндә 5-6 меңлек джинсы дигән. 3 меңлектер 3 әле. меңлекме? Менә бу может 3 меңлектәдер әле. Һәм бездә тагын бер традиция бар. Безнең хәдерләнгәнме башланганга күп түгел, ләкин бездә традицияләр белән уже тулган. Без тапшыру ахырында кунак инде безне карап утыручыларга теләкләрен җиткерә. Сез бит әле яшь. Сезгә язылучыларда яшьләр күп. Менә аларга нәрсә тели аласыз? Яшьләргә, өлкәннәргә дә булсын, яңа ел алдыннан нәрсәләр җиткерә аласыз? Менә әйтәсем килә. Кеше сүзеннән курыкмыйча яшәсеннәр. Менә ничек сезнең күңелегез тели, шулай, например, эшләргә берәр нинди анда ничек анда әйтергә поступок нәрсәме? Адымга барасыз. Адымга барасыз. Әйе, кеше нәрсә әйтер икән дип куркып тормагыз. Менә үзегез ничек считаете, шулай эшләгез курыкмыйча. Гөлия, килгәнегезгә бик зур рәхмәт. Достар, бүген бездә кунакта, Гаделәнгәмә студиясендә кунакта, инде әйтергә онытканыбыз, бу бит безнең яраткан студиябыз, безнең Татмедиа фотостудиясе. Шушы студияда кунакта
блогер да, әни дә, яраткан хатын да, яраткан һәм яратылган кыз да, туалетный бумагадан мегада йөрүче Гүлия булды. Бик зур рәхмәт телибез өчен. Сезгә рәхмәт, шакыруыгызга. Киләсе очрашуларга хәтлек.